Республика терлекчеләре малларны кышлатуга күчерә. Җәйге кырылыкка карамастан киләсе салкын айларга тулайым алганда азык җитәрлек. Сарман районының күпчелек крестьян фермер хуҗалыкларында фураж ашлыгы, сусыл үләннәр үстерү өчен үз кырлары, техникалары бар. Крестьян фермер хуҗалыгыннан махсус репортаж. 100 баш сыйырга исәпләнгән ферма төзи башлаганчы, Газизовлар гаиләсе терлекчелекнең барлык нигезләрен үзләштергән. Алар крестьян фермер хуҗалыгын 200 ел элек оештырган. 2016 елда гаилә фермаларын үстерүгә Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы грантын атканнар. 2004 елда башладык. 15 августта ачтык без. Шуннан бирле әкрен үзебез эшләдек. 2016 елда біз грантқа развитие семейного фермерского хозяйства деген грантқа программа кірдік. Біз анда 2 миллион 100 ақша аттық. 100 баш үгізге ферма салырға. Міне ферманы біз уже построили инде түзедік 16 елда. Һәм үгізлер асырыйбыз. Төрлек азыгын үзләре әзерлей. Йос һәм кызын кыр эшләрендә балалары булыша. Комбайн, трактор һәм башка агрегаатлар үзләренеке. Төп юнәлеш иткә үгезләр симертү. Ат үрчетү белән дә шөгыльләнергә исәпталар. Сарман районында мондый мисаллар аз түгел. Күпләр дәүләт ярдәме программаларында уңышлы катнаша. 80 крестьян фермер хуҗалыгы уңышлыгынашып килә. Алар тарафыннан 9,5 мең гектар җир эшкәртелә. Уңышлыгын ашап киләләр. Барысы дагын быелгысы гына елда 21 елда бер фермер семейный гаилә фермалары программасы белән катнашты. Кошчылык направлениесендә юнәлешендә. Шулай ук 4 фермер безнең агростартап программасында җиңеп үзләренең проектларын реализовать, үзләренең проектларын ясый башладылар. Районда хуҗалык итүнең кече формалары уңышлы үсә. Биредә 80 фермер хуҗалыгы исәпләнә. Аларның 9,5 гектар сәрүлек җире бар. Дәүләт ярдәме белән киләчәктә яңа бурычлар куелган. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы.